Бүгін бейік рус опера жыршысы Федор Шаляпинның туына 150 ел. Ғади крестьян баласының төбәнен көтәріліп, түрлі вақытта Мариин һәм зур театрларда солист. Метрополь операда шығыш ясаған жыршының даны дөнья буйлап таралған. Казанда атаклы якташыбыз легендар басының тормыш һәм иҗат юлын чагылдыручы музей эшләп килә. Бүген биредә Шаляпинның юбилейына багышлап чаралар узачак. Көндезге сәгать 3-тә Мәскәүнең Бахрушин исемендәге музей хезмәткәрләре катнашында яңа күргәзмә ачылу көтелә. Шулай ук Шаляпинның шәхси әйберләрен туплаган музей каталогын тәкъдир итү кичәсе дә була. Федор Шаляпинның иҗатына битараф булмаган тамашачыларны чараларга көтеп калалар. Ә без исә сезне Федор Шаляпин музейына бергәләп сәяхәт итәргә чакырабыз. Биредә иң кадерле экспонат кайсы дигән сорауга бер дә уйлап тормыйча барысы дип җавап бирәләр. Мең 18 елдан башлап Горький музейына Шаляпин исемендә килеп кушыла. Шулай итеп, бүгенге көндә бер бинада урнашкан ике дусның, ике бөек шәхеснең исеме янәшә атлый. Атаклы опера җырчысы Федор Шаляпин Казанда туа. Бу турыда музейда сакланучы тарихи чиркәү китаплары дәлили. Писарь ашыгып Федорның фамилиясын Шаляпкин дип ялгыш язып куйган була. Казан җырчының соңгы көненә кадәр күңелендә дөньяның иң яхшы шәһәре булып кала. Казанны исендә гел тота, гел Казан турында уйлый, и даже аның бар менә шуны үзенең истәлекләрендә шундый сүзләр. Я был на многих морях и океанах, в Средиземном море и в Адриатическом, но лучше озеро Кабан я не знаю, не видел. Шулай итеп, сыкланып, менә шулай итеп, җылы сүзләр белән Казан турында әйтә. Җыр сәнгате үрләрен яулау да Шаляпинның Казанда башлана. Монда чиркәү хорында җырлый башлаган һәм зур сәнгать белән очрашудан беренче тәэсирләрендә безнең шәһәрдә алган. Шунысы кызык, Максим Горький һәм Федор Шаляпин Казанда бер үк чорда яшәсәләр дә, аларның юллары Петербург шәһәрендә кисешә. Нәкъ менә Казан турындагы истәлекләр аларның якынаю сәбәбе була да инде. Соңрак Фаруста очрашып, Горький белән Шаляпин бергәләшеп Федор Ивановичның биографик китаплары өстендә эшлиләр. Шаляпин Алексей Максимовичка әйтә, менде бер зур хыялым бар, үземнең тормышымны язасым килә ди. И Горький миңа әйтә, ярар, мин сиңа булышырмын ди. И 1917 елны Фаруста алар очрашалар. И шул вакытта Шаляпин үзенең истәлекләрен стенографисткага әйтә, сили ул язып бара, литературную обработку шушы әсәрнең инде ясый Алексей Максимович Горький. И менә безнең музейда бар ул беренче мәртәбә ул чыга журналда, летопись дигән журнал була, Санкт-Петербургта чыга ул. И менә 17 елның шуннан чыга башлый. И 1927 елны инде ул китап булып чыга, менә страницы моей жизни дип атала. Экспозиция үзәгендә бөек артистның кызы Ирина Федоровна бүләк иткән шәхси әйберләр коллекциясе урнашкан. Биредә Мамонтов бүләк иткән рояль, Бородинның князь Игорь операсында Хан Кончак роленың театр костюмы, аның тавышы язылган витрол һәм пластинкалар, театр афишлары һәм программалар, рәсем эшләрен күреп була. Коллекционерлар тапшыралар, казанлылар тапшыралар музейга. Ничем дисәң, бездә бар Шаляпинның беренче фотографиясы Казанда төшкән 1897 елны. Силецкий дигән Галина Ивановна Силецкая дигән кеше, ул безгә аны тапшырды, ул фотография экспозицияда күренә. 17 елны Париждан бер турист булды безнең музейда, и ул булып чыкты Шаляпинның туган внугы. И шул менә аның Франциядән безгә менә килделәр
жиберді ол Иван Делямур деген кіші, ол бізге жиберді, мына Шаляпинның тоже шақси әйбірін. Олар қазірді Парижда еші, мына көргезмада енді көре алалар, келген кішілер көре алалар Шаляпинның пәлтәсін, бірінші синтетический пальто шуба, ол мына 1932 жылыны Лондонда аны Шаляпин үшін тігелер аны. Ішкі кісәді, шуша шубаның ішкі туынның ішкі кішәсінде лейбл бар. Анда yazылған Федор Иванович Шаляпин деп. Әгәр миндә нинди ут янганын һәм шәм кебек сүнүен белсәләр иде дип әйтә торган була Федор Шаляпин дусларына, аларны сынчы булырга тиешлегенә ышандырып. Танылган опера башкаручысы Федор Иванович оста рәссам һәм сынчы да була әле. Ул таланты хәтта сәхнәдә дә күренә. Шаляпинны грим виртуозы дип йөртәләр. Замандашлары аның грим ясау усталыгын Коровин һәм Врубель рәсемнәре белән чагыштырганнар. Федор Иванович беренчеләрдән булып битен генә түгел, кулларын, хәтта гәүдәсен дә гримлаштыра. Увидел вас, я не добрый час. 1912 елда Шаляпин автобиографик материаллар җыер өчен Казанга кайта. Кама Идель край газетасы булай дип яза. Шаляпин Өяз земствосында 20 ел элек писар булып хезмәт иткән, элек яшәгән Аметьево бистәсендә булды. Шаляпин булачак китабы өчен үз кулы белән фотосурәтләр төшерә. Аларны Казан музеена Горькийның хатыны Екатерина Павловна Пешкова бүләк итеп калдыра. 1922 елны Шаляпин Китай эмиграцияга жиренде по городам и весям поет и в больших зур сахналарда жырлы енді Европаның зур сахналарында, Италияда, Францияда, Америкада, Японияда, Китайда. Именно қазіргі вақытта, қазір енді мына шул Шаляпинның жүрген, жырлаған жоллары бойынша фәнни хезмәткәрләр, журналистлар, жюрилар, җыялар, кызык материаллар. Бер хатында Ирина Федоровна кызына инде яза, шулай итеп, где бы я не умер, пусть даже за границей, пусть похоронят меня на Волге, над самой рекой, чтобы мимо попали плоты, расшивы, баржи, чтобы русские простые люди песни пели, чтобы стрижи весело со свистом прорезали воздух. Шулай дип яза ул, да? Бу рәсемдә Казанның Николаев урамы, хәзерге Ленин бакчасы сүрәтләнгән. Бик тырышып карасаң, биредә беренче тапкыр театр тамашаларын карап, бөеклеккә юл башлаган 10 яшьлек Федор Шаляпин да табып була.